Пандемия, коронавирус, кызыл зона. Әлеге афет баш күтәргәнгә дә инде 1 ел вакыт узды. Ул чагында кайдадыр бик еракта булып, безгә кагылмас шикелле тоелса да, кызганычка аяусыз булып чыкты. Күпме кешегә, күпме гаиләгә кагылды һәм әле һаман да бирешергә уйламый. Ковид вируслы пневмония белән авыручылар саны кимеми. Кызыл зонада эшләүче табибларның хезмәте берни белән дә тиңли алмаслык авыр да, җаваплы да, шул ук вакытта куркыныч та хезмәт. Табиблар да безнең кебек үк кешеләр, аларның да бик кадерле булган балалары, якыннары, гаиләләре бар. Районыбызның инфекция сырхауханәсенең баш табибы Гөлнара Шайдуллина медицина хезмәткәрләре турында көн геройлары дип әйтсәк тә, һич тә арттыру булмас. Моны биредә ятып дәваланып чыккан пациентларда әйтә. Менә райондашыбызның бер хатыннан өзек, сезнең игътибарга да шуны укып китәбез. Авыру һаман көчәя бара. Мин сырхауханәдә, палатада 5 койка. Бер ханым инде тернәкләнеп килә. Мине монда насылка белән китереп ташладылар ди ул. Калганнары бүгенге яңа авырулар. Бер әбинең бөтенләй хәле юк. Караватыннан да тора алмый. Шунысын да әйтергә кирәк, бу чир белән авыручыларның хәле китә, күпләренә сулыш алу кыенлаша. Гади кеше күзлегеннән һәм табиблар әйтүе буенча, бу үпкәнең ни дәрәҗәдә зыян күрүе һәм кандагы кислород күләменә бәйле дип аңладым. Кандагы кислород күләмен махсус прибор, пульсоксиметр белән үлчиләр. Ул иң төп күрсәткечләрнең берсе булып тора. Бу чир бик тиз яга. Менә биредә 2 ханымның якыннары өйдә авырый. Шәфкать туташлары, санитаркалар, башка персонал бик игътибарлылар, авыруларны нык карыйлар. Смена ахырына шәфкать туташларының йөзләре сулып, агарынып кала. Эш ифрат күп аларга. Нинди игелекле эш башкаруларын күреп ятасың. Системалар, уколлар, анализлар. Аларның шифалы куллары астында күпме кешеләр дәваланып, савыгып чыга. Әйе, алда әйткәнчә табибларның бүгенге хезмәте фидакарьләрчә хезмәт. Яңа коронавирус инфекциясын дәвалау схемасы да көннән-көн камилләшә бара. Татарстанда ковид белән авыручыларга парацетамолдан кала, барлык препаратлар да бушлай биреләчәк. Бу хакта республиканың сәламәтлек саклау министрлыгы белдерде. Бушлай дарулар белән тәэмин итүне күздә тоткан дәүләт программасы тормышка ашырылып, Татарстанда COVID-19 инфекциясын йоктырган 18 мең кешегә барлыгы 132 миллион сумлык дару биреләчәк. Бу безнең районга да кагылып, инде дарулар азнакайга да кайтты. Бүгенге сәламәтлекне саклауга багышланган мәгълүмати сәхифәбезгә тагын шунысын да өстәргә кирәк. Интернет челтәрләрендә кайбер райондашларыбыз поликлиникада чиратлар бик зур, табибка кирип булмый дип зарлану сүзләрен язалар. Шуны белешергә дип без дә поликлиникага юл тоттык. Әмма без башка күренешне күрдек. Шундый вакытка туры килдек микән, әллә инде очраклымы? Чиратлар юк, пациентлар тыныч кына табибка кирергә утыралар. Поликлиникага килеп керү белән тән температурасын үлчиләр, битлектән микәнлекне карап, саклану чаралары турында кисәтеп, регистратурага процедура алу яки табиб бүлмәсенә озаталар. Хезмәткәрләр тыныч, ягымлы. Тагын бер сорау кала. Шундый вакытка туры килдекме? Әллә инде чыннан да биредә бар да шулай тәртипкә салынганмы? Һәр хәлдә, үз күзләребез артык чиратларны дорфалыкка очрамагач, без алай ук начар, зарланырлык түгел икән әле дигән фикердә калдык. Ә чыгарылышыбыз ахырында бер генә теләк. Бер-беребезгә игътибарлы һәм ихтирамлы булыйк. Бөтен җиһанга килгән бу афәтне җиңеп чыгу өчен саклану чараларын, тиешле таләпләрне үтәп, якыннарыбызга, өлкәннәргә игътибар күрсәтеп, бердәм булып яшик. Сау сәламәт һәм барыбызда уяу булыйк, хөрмәтле райондашлар. Здравствуйте, уважаемые жители Азнакаевского района и города Азнакаева. Федеральная налоговая служба направила налоговое уведомление на уплату имущественных налогов за 2019 год. Какие налоги оплачивают физические лица? Это земельный налог, налог на имущество, транспортный налог, налог на доходы физических лиц. В каких случаях налоговые уведомления могли быть не получены?
Это когда физическое лицо имеет полную льготу по налогам. Также, если сумма налога составляет менее 100 рублей. Пользователи личного кабинета Федеральной налоговой службы получили налоговое уведомление только электронно, если не направили документ для получения налоговых уведомлений на бумажном носителе. Поэтому, кто не получил налоговое уведомление на уплату налогов, прошу обращаться в территориальный участок Федеральной налоговой службы, который находится по адресу город Азнакаево, улица Валиханова, 10. Режим работы участка с 9 часов до 18 часов, без обеда. Также пользователи личного кабинета должны отправить обращение через личный кабинет. После 1 декабря, если налоги не оплачены, налоговый орган отправит требования на уплату налогов. Если же и требования будут не выполнены, документы будут переданы для взыскания налогов в судебном порядке. Дальше уже будет работать судебные приставы. Поэтому еще раз призываю оплатить налоги своевременно. Наши налоги идут на добрые дела. Спасибо за внимание. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Барша мақталарыбыз Аллах Субхану Тааля болсайды, барша көңіл толған шаққан салават шәрифләрібіз қақ болған пейғамбарыбыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи вассалам болсай. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бұл жұмғанның темасына шақлап кетесі келі, ол да болса бала жәннат шешкесі деген темаға қағылышлы жұмға темасы әмді әйтірге керек. Әлбәтті бұл дүниелықта біз әтенелер балаларыбыз үшін жауаплы, бигерәкте ир кішілер жауаплы. Чөнки Аллах Субхану Тааля ир кішіні ғайлада башлық еттіріп қойған, һәм дә башлық булып, ягъни дәрәҗә бирү диндә ул да булса бары тик берәр вазифа белән бәйле булганнарга Аллах Субхану Тааля кешенең дәрәҗәсендә арттыра һәм дә шуның белән вазифада билгели. Бигрәк тә менә ир кешеләр инде без әти кешеләр әйтергә кирәк, үзебезнең хәләл җефетләребез өчен, балаларыбыз өчен җаваплы беренче чиратта, аннан соң Аллаһ та каршында җавап тоткан вакытыбызда да гаиләдән соң үзебез өчен җавап тотачакбыз. Менә шул сәбәпле аңларга кирәк бөтен җитдилеген бу мәсьәләнең, ягъни Аллаһ Субхану ва Тааля безгә җир йөзендә бер сынау буларак пәйгамбер әйтә, сезгә мал һәм балалар сынау буларак бирелә ди. Менә шул сәбәпле инде әйтергә кирәк, Коръән-и Кәримдә Аллаһ Субхану ва Тааля безгә җиткерә шундый мәгънәдә, ягъни гаиләләрегезне уттан саклагыз ди. Уттан саклагыз, хәләл ризык белән ризыкланыгыз. Менә бу ир кешенең төп вазифаларыннан булып тора, ягъни без ир кешеләр буларак үзебез өчен, гаилә өчен кайгыртып, гаиләгә бары тик ризыкны, хәләлен генә кайтарырга тиешбез. Һәм дә шул хәләл ризык белән безнең хәләл җефетләребез ризыкланып, һәм дә туасы балаларыбыз шул хәләл ризыктан ризыкланган анадан бала барлыкка килә Аллаһ Субхану Тааля рәхмәте белән. Һәм дә менә нинди ризык кергән булса, шунардан тәне дә төзелә, һәм аның киләчәгенә дә ул бик олы тәэсир кыла. Әгәр дә ул хәләл ризык булган булса, ул яхшы тәэсир була. Әгәр дә ул харам булса, ул анырга зыян китерә торган булып торачак гомеренә, тормышына. Шул сәбәпле инде менә безнең ир кешеләр буларак, әти кешеләр буларак гаиләбез өчен хәләл ашату, хәләл ризык алып кайту
безнең өстебездә олы вазифа булып тора. Менә бу мәсьәләдә дә шулай тукталып китәсе килә. Ул да булса хәләл дигән мәсьәләне ул менә төшенергә кирәк. Ул теге харам ичемлек, анда дуңгыз катышлы булган ризык кына түгел җәмәгать. Шулай ук ипи дә харам булырга мөмкин, әгәр дә ул урланган булса. Менә шу урланганның тәсире гаиләгә кагылмыйча калмый җәмәгать. Шул сәбәпле ул мәсьәләдән куркырга кирәк. Андардан әгәр дә үзебездә андый сыйфатлар бар икән, алардан арынырга кирәк, ягъни тырышырга кирәк үзебезнең бөтен малларыбызны хәлал кылырга. Һәм дә шулай ук харам ризык керсә дә тәнгә, ул иман, анардан ул тәннән иман 40 көнгә чыгып торыр дип әйтелә. Һәм без гыйбадат кылсак та, садака бирсәк та, ул безнең нәрсә кабул булмаска мөмкин. Һәм даими рәвештә кеше әгәр дә шуны башкарып тора икән, ул инде менә гаиләдән гомумән безнең бәрәкәтен ала Аллаһ Тәала. Шул сәбәпле инде без бу манардан без арынырга тырышырга тиешбез. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ Тәала рәхмәте, әйтергә кирәк, Аллаһ Субханаһу ва Тәала бер үзенең рәхмәте белән безнең бу дөньялыкка балалар ирештерә. Һәм дә Аллаһ Тәала рәхмәте, без шулар өчен җаваплы буларак кайгыртырга тиешбез. Менә Пәйгамбәребезнең сөннәтенә әгәр дә кагылабыз икән, Пәйгамбәрбез әйтә, кем ди, менә бер шатлыклы шундый бер хәбәрләр Пәйгамбәребездән, кем әгәр дә тиешле дәрәҗәдә 3 кыз бала тәрбия кылса ди, Аллаһ Субханаһу Тәала ул ата-ананы нәрсә урын җәннәттә кылыр дигән. Әлхәмдүлилләһ, менә шундый көчле һәм дә безнең өчен бик файдалы булган хәдисләребез бар. Менә шул хәдисләребезне, Коръән аятларын кулланып, без көндәлек рәвештә гаиләбез өстендә эшләргә тиешбез. Ул да булса, менә әти-әни кешенең вазифаларыннан ошолай санала. Иң мөһим булганнарыннан ул да булса дөрес, яхшы исем бирү балага, чөнки шул исем белән баланы кыямәт көндә дә чакырылар ди. Шул исем белән, ягъни Алла сакласын, төрле шундый начар мәгънәле исемнәр бар. Хәтта анда үләксә дип тәрҗемә ителә торган, хәтта анда зина кылучы дип тә әйтелә торган исемнәр бар. Алла сакласын, шуңа күрә әгәр дә без менә шун мәгънәсенә төшенмибез икән, шул исем кушылып, аның ул балага гомер буена шул исеме тәсир кылачак. Без моны Пәйгамбәребезнең хәдисеннән беләбез. Кайчан Пәйгамбәрбез кырына бер сахаба килеп әйтә, мине ди әти-әни кушкан исем ди, тәрҗемә иткәндә мәгънәсе бәхетсез дигәнне аңлата торган була. Менә шушы исем сиңа тәсир кыла дип Пәйгамбәрбез әйтә, исемеңне үзгәртте. Һәм Пәйгамбәрбезнең вафатыннан соң ул кеше үзенең исемен үзгәртә. Әлхәмдүлилләһ, менә шуңа күрә негатив тәсир кылмасын өчен балаларыбызга инде без тырышырга тиешбез яхшы мәгънәле исемнәр бирергә. Шулай ук ир балаларын сөннәткә утырту, ягъни бу ир балага кагыла торган, шулай ук дини гыйлем бирү, ягъни намазга өйрәтү, Коръән укырга өйрәтү, Коръәннең сүрәләрен өйрәтү, менә шу әти-әни өстендә булган вазифа. Шулай ук һөнәр бирү, менә без үзебез әгәр дә үзебездән булдыра алабыз икән, ул үзебездән булырга тиеш һөнәр бирү. Әгәр дә без алай булдыра алмыйбыз икән, инде югары белем урыннарында шунда ул нидер һөнәрне өйрәнеп, безнең өстебездә булган вазифа булып тора. Менә балаларыбызны без урта мәктәптән, аннан югары мәктәп уку урынына урнаштыру, анда укытып чыгару әти-әни өстендә булган вазифа булып тора. Һәм шулай ук әйтергә кирәк, балага хәләл җефет мәсьәләсендә, ягъни аны никахлаштыру, шулай ук шушы юлга, үзенең тормыш юлына чыгарып җибәрү баланы, ягъни үз тормышын корып никах кылу,
ошолай ук әтиән өстендә вазифа булып тора. Ни сәбәпле? Ягъни бу бәйле тәҗрибә белән. Әтиән кешенең тәҗрибәсе бу мәсьәләдә күбрәк булу сәбәпле без төшенергә тиешбез. Ир бала нинди кыз алганын, кыз бала нинди ир кешегә кияүгә чыкканын, һәм дә аның тормыш юлын өйрәнеп, нинди гаиләдә тәрбия кылган икәнен без шунардан инде аңлаячакбыз, кем белән безнең бала никахлашып тормышын башлап җибәргәнен. Әгәр дә без анарга төшенмибез икән, менә бүгенге көндә күпчелек чиракта кызганычка каршы җәмәгать бу баланы никахлаштыр алдыннан пар килгәнен аның төшенеп һәм дә нинди тормыш корып яшәгән ул безнең бүгенге көндә төшеп кала. Ягъни төшенмиләр, күпчелек чиракта төшенмиләр һәм дә аннан соң бер-берсенә туры килмәгән икән, без бер-беребезгә пар түгел икән, төрле шундый сүзләр чыгып, нәрсә барлыкка килә? Таркалу, ягъни бер-берсе белән аерылышалар. Шул сәбәпле инде менә әтиәнең кешенең өстендә булган вазифасы без төшенергә тиешбез, төпшенергә тиешбез, нинди кеше белән ул парлашып балабыз инде тормышка чыгарга уйлаган. Шуңа күрә менә шушы вазифаларны әгәр дә без җиренә җиткереп дөрес итеп башкарабыз икән, әлхәмдүлилләh инде безнең üstübüzdə булган вазифалар төшәчәк. Шулай ук әйтергә кирәк, менә Пәйгамбәребезнең сөннәти гамәлләреннән һәрбер үзенең баласына ул акыйкы корбаны чала торган булган. Ягъни ул да булса ир бала булса ике сарыктан чала торган булган, кыз бала булса бер сарыктан чала торган булган. Моның да ни сәбәпле 2, ни сәбәпле 1 дигәненә шулай аңлатмасы бар. Аллаһ субхана ва тааля ир кешегә, кыз балага карата ир балага бу дөньялыкта 2 тапкыр арттырып бирәмен дигән. 2 тапкыр арттырып бирәмен дигән. Менә шул сәбәпле инде без төшенергә тиешбез бу сөннәти гамәлгә дә. Чөнки менә шушы сөннәтне башкарсак, әлхәмдүлилләh, балабызга тормыш юлына ул яхшы тәэсир кылачак. Һәм дә күп вакытларда Аллаһ субхана тааля гынаһлы гамәлләрдән дә һәм дә башка начар гамәлләрдән дә саклап калачак иншалла. Барчаларыбызга да исән саулык теләп калам. Һәм дә балаларыбыз иманлы, тауфиклы булып үссеннәр. Һәм дә безнең өчен киләчәктә дагачы балалар булсыннар. Барчаларыбызга да Аллаһ субхана тааля шу рәхмәтенә ирешергә насыйп әйләсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Безнең бу Хаят магазины ачылуга 9 ел вакыт үтеп китте. 1911 елны 1 сентябрь көнне шушы магазинны ачып җибәргән идек. Безгә инде магазинны ачуда ярдәм иттеләр Җиһангир ва Фәндәри апалар һәм безгә юл күрсәтүчеләр Шакиров Рөстәмнәр. Алар инде әйттеләр безгә хәләл продукцияга өстенлек бирегез дип инде. Һәм без уйлаштык та, чыннан да Азнакайыбызда хәләл продукция сату бик әз. Шушы юл буенча китүгә зарланмыйбыз. Чынлап та безнең Азнакай халкы безнең саткан продукцияны ярата. Безнең кибетебезгә яратып йөриләр. Молодцы. Дөрес итеп обслуживаетеләр, бик ягымлы, товарлары әйбәт, свежий була, красиво килеп тора. Без инде бу магазинга алып киләбез үзебезнең авылда өйдә җитештерелгән продукцияны. Ул безнең сөт өсте, ремчек, катык, менә шушы продукцияларны безнең бик яратып көтеп алалар инде. Бер бузылган әйберләре булмый, гел сораган әйберләрен алып кайталар. Молодцы кызларга рәхмәт, исән сау эшләсеннәр. Хуҗалыгыбызда малларыбыз да бик күп, сыерлар асрыйбыз, кушкортлар асрыйбыз. Менә шушы сыерларның сауган сөтләрен инде бик сыйфатлы итеп
алып киләбез. Чөнки безнең девизыбыз да сыйфатлы һәм очсыз продукцияны халыкка тәкъдим итү. Biz менә шушы девиз буенча эшлибез инде. Көн сайын дисәң дә, 2 көнгә бер шушында кереп, әйбердән алып торабыз. Менә шушы маяк газетасында монда язылып була, пожалуйста, язылыгыз. Рәхим итегез. Безнең хәят кибетендә ул урнашкан Азнакай шәһәренең Пушкин урамы 14-нче адресы буенча оптовый база менә шушы хәят магазинда альтернатив пункт эшләп килә. Безнең магазинга килеп язылыгыз газетага һәм маякны вакытында сыйфатлы итеп безнең кибеттән алып китегез. Рәхмәт. Торговый комплекс «Гагаринский» представляет крупнейший центр мебели в нашем городе. Все в одном месте, в наличии и под заказ. Кухня и спальные гарнитуры, кровати, матрасы, столы, стулья, кухонные уголки и более 50 диванов и 20 комплектов столов, стульев в наличии. Изготовим корпусную и мягкую мебель по индивидуальным размерам и в кратчайшие сроки. При покупке кухонного гарнитура мойка и ручки в подарок. Также имеются подарочные сертификаты. Замер, выезд дизайнера и доставка по городу бесплатно. И, наконец, доступная рассрочка, кредит и оплата через терминал. Работаем без обеда и выходных с 9 до 18 часов. Торговый центр «Гагаринский», 2-й этаж, центр мебели, район мини-рынка. Испытайте флагманский кроссовер Cherry Tiggo 8. Мощный двигатель 2.0 турбо, внушительный внедорожный потенциал, инновационные платформы от Cherry и Jaguar Land Rover. Tiggo 8. Путешествуйте бизнес-классом. У официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Неповторимый стиль, современные системы безопасности, отличная управляемость. Пришло твое время попробовать новый городской кроссовер FAV Bestturn X40. У официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006. Кузовной ремонт в автоцентре «Диалог Авто». Рихтовочно-сварочные работы, качественная покраска в камере, компьютерный подбор автоэмали, полировка и многое другое. Гарантия 1 год. Мы находимся по адресу Азнакаево, Шейхудинова 12Б, телефон 99006, код города 885592. Скорость, комфорт, надежность. Да. Мы выбираем самое лучшее. Стильные, универсальные, практичные, яркие, классические, современные автомобили в автоцентре «Диалог Авто». Приходите к нам, и мы поможем сделать правильный выбор. Всегда для вас скидки и специальные предложения. Подробности по телефону в городе Азнакаево 99006, код города 885592, наш адрес Шейхудинова 12Б. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, в доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаево в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку.
Строительная компания «Руслан» уже долгое время функционирует на современном рынке. В настоящее время мы являемся крупной организацией, которая занимается проектированием, строительством, а также реализацией домов, мобильных и постоянных бань из дерева. Точность, надежность, качество – это про нас. Телефон для справок 99 006, код города 885592. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 71.